Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Татарстан энергетика тармагы өчен генә түгел, ил күләмендә мөһим проект. Данный проект будет реализован своевременно, качественно. Зәйдә төзеләчәк яңа пар газ җайланмасыннан нинди нәтиҗә көтәләр? Гөлназ Сайфетдинова. Һәр мәктәптә интернет. Ана бу эшләнгән эшнең нәтиҗәсен бернән көнгә күрә барырбыз. Татарстанның күп мәктәбенә югары тизлекле интернет кергән, һәм бу белем бирү өчен нинди мөмкинлекләр ача? Айза Шаймарда. Яңа уку елында яңаша туклану. Мин бүген ашадым пюре һәм котлет. Аша бетердеңме? Әйе. Мәктәптә төшке ашны ничек оештырганнар? Фәрүзә Мәҗитова белеште. Коронавирустан алып аш казанын кисүгә кадәр. Они все очень тяжело и сложно идут. Рәттән эш операция кичергән пациент белән Рани Абдрахманов аралашып кайтты. Республика энергетикасы өчен генә түгел, ил күләмендә мөһим проект. Бүген Зәйдә гидроэлектростанцияны яңарту эшенә хәер фатиха бирелде. Бу тантанада катнашыр өчен Зәйгә Россиянең энергетика министры Александр Новак килде. Алар президент Рөстәм Миңнеханов белән берлектә ГРЭСның хәзерге хәле белән таныштылар. Электростанцияны яңарту икътисадка көчле этәргеч бирергә тиеш. Ни рәвешле бу проект 7 миллиард сумлык файда бирәчәк? Теманы Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. Менә шулай җиңел кулдан Зәй электростанциясын яңарта башлыйлар. Төзелеш тәмамланганнан соң ярты гасырлык тарихы булган станция илдә иң нәтиҗәле эшләүчеләр рәтенә басачак. 2025 елга шушы урында 850 мегаватт игәрлектәге пар газ җайланмасы калкып чыгачак. Республика развивается. Республика үсештә соңгы 5 елда Татарстанда электр энергиясын куллану елына 2,5%-ка арта. Бу уртача Россия күрсәткечләреннән югары. Димәк, республикада яңа җитештерү мәйданнары, яңа эш урыннары барлыкка килә. Моның өчен инфраструктура кирәк. Шуңа да яңа блок төзү тәкъдиме хупланды. Проектның бәясе 37 миллиард ярым сум. Чагыштыру өчен бу 7 метро станциясы төзегән кебек. ГРЭСны төрек компаниясе яңартачак, иң егәрле газ турбиналары Америкадан кайтарыла. Это очень важный проект в целом, не только для энергетики нашей республики, в целом, вот как министр сказал, для энергосистемы всей нашей страны. Эта станция, мы ее ждем, она будет давать 7 миллиардов снижение стоимости в первой зоне, 7 миллиардов рублей в год. Это серьезная цифра. Яңа блок төзү атмосфераны пычратучы калдыклар күләмен киметәчәк. Зәй сузаклагычы һәм Зәй елгасына җылылык тәэсире дә кимер дип көтелә. Моннан тыш, яңа энергия җайланмасы 40 мең кешелек Зәйне җылылык белән тәэмин итү үзелмәсен өчен кирәк. Электр станциясе аның бердән-бер чыганагы булып тора. Будет очень компактным. Яңа блок бик аз урын алып торачак, нибары 8 гектарда, искесе 71 гектарда иде. Аны кулланышка кертү газга киткән чыгымны да киметә. Татарстан шул исәптән Казан нефть эшкәртү предприятиеләре куллана торган энергияның 4-тән 1 монда чыгарыла. 60-нчы елларда электростанцияны ничек эшләтеп җибәрүләрен ветеран Леонид Маштаков әлдә хәтерли. Ветерану поклон, уважение. Бүген зур вакыйга уңаеннан ул кунаклар кабул итә. Энергетика тармагы үсешенә керткән өлеше өчен Леонид Маштаковка ТАССРның 100 еллыгы медален тапшырдылар. Александр Новактан Россия энергетика министрлыгының 1-нче дәрәҗә медале. Зәйдән Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Түбән Кама су саклагычы төбендә кулланылмыйча яткан нефть торбаларын күтәргә җыйналар, чөнки моннан Татарстандагы 900 мең кешенең өенә су килә. Бу республика халкының 4-тән 1 дигән сүз. Шуңа күрә бу экологик проекты бик мөһим булып санала. Хәзер аның проект документлары әзерләнә. Бу хакта бүген экология министры хәбәр итте. Ул быел республикада экология ил күләм проектын тормышка ашыру нәтиҗәсе турында сөйләде. Тагын бер мөһим мәсьәлә, Идел елгасын чистартуга да тукталды. Хәзер Татарстанда 12 чистарту корылмасы төзелә. Шулай ук зур проектларның берсе Атар бистәсе янындагы Ләм кырларын бетерү. Аларны чистарту бурычын Татарстан президенты куйган иде. Аңа 21 елда тотынырга тиешләр. Иловые поля ябыла. Шуңа күрә безнең перспективада шул урында без безне урыслар рекреационный зона ясарга тиеш булабыз. Матур урын булырга тиеш, бәйнкәне кем булган да бөтенесе беләләр, нинди состояниедә анда. Шуңа күрә безнең хәзердә шуны ранее накопленный ущербны бетерергә.
Россиядә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Татьяна Москалькованың Татарстанга эш сәфәре дәвам итә. Бүген аны Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Президент әйтүенчә, кеше хукуклары белән бәйле мәсьәләләрне республика даими контрольдә тота. Моның белән шөгыльләнүче вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская 2013 елдан бирле халык контроле системасының модераторы да. Халыкның борчуларын хәл итүдә әлеге интернет портал нәтиҗәле эшли. Очрашу барышында балаларның җәйге ялын оештыру, сәламәтләндерү лагерьләрендә капиталь ремонт, яңа уку елына кагылышлы мәсьәләләр хакында да сүз барды. Татарстанда дөнья дәрәҗәсендәге белем алу мөмкинлеге бармы? Россиядә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Татьяна Москалькова моны Адымнар күп телле мәктәбенә килеп карады. Ул монда белем бирү тәртибе, уку шартлары белән таныша, укучылар һәм укытучылар белән аралаша. Экскурсияне мәктәп директоры Айдар Шәмсетдинов уздырды. Апмунсменны дәүләт совет рәисе урынбасары Татьяна Ларионова белән Сәрия Сабурская озатып йөри. Кунакларга уку бүлмәләре, ашхана, бассейн һәм китапханә күрсәтелде. Адымнар күп телдә белем бирү мәктәбендә балаларны 3 телдә, татарча, русча һәм инглизчә укыталар. Мәктәпне караганнан соң Татьяна Москалькова әлеге тәҗрибәне башка төбәкләрдә дә кулланырга кирәклеген ассызыклады. Структура полингвального комплекса первого состоит из начальной школы. Это здание, которое было школа 165, оно прошло глубокую реконструкцию. Мы пришли посмотреть, как вы учитесь. Нравится ли вам здесь все? Нравится? Замечательно. Выглядит красиво. Татарстанның барлык мәктәпләре дә югары тизлекле интернет белән тәэмин ителгән. Бу хакта бүген Мәгариф һәм фән министры Рафис Бурханов белдерде. Хәзер республиканың 1680 мәктәбенә 100 мегабитлы интернет сузылган. Иң күп эш Арча белән Кокмара районнарында алып барылган, иң азы Саба белән Кама тамагына туры килгән. Көчле һәм сыйфатлы интернет укытуга нинди тәэсир ясаячак, мәктәпләрне кайчан Wi-Fi-лы да итәчәкләр? Айзат Шаймарданов дәвам итә. Мәктәпләргә кертелгән югары тизлекле интернетның аермасын аңлар өчен бер генә мисал. Менә безнең күбебездә телефонда 4G яки LTE интернетының тизлеге секундына 25 мегабитны тәшкил итә. Шул ук вакытта моңа кадәр күпчелек мәктәпләрдә аеруча авыл мәктәпләрендә ул бары тик 2-8 мегабитны гына тәшкил иткән. Ягъни бер телефон 5-6 мәктәпне алыштыра алган. Инде хәзер үзгәрешләрдән соң интернетның тизлеге мәктәпләрдә ким дигәндә секундына 100 мегабит. Югары тизлекле интернетка ихтыяҗ пандемия вакытында туды. Апрельдә мәктәпләр читтән торып укуга күчкән иде, шул чакта проблемалар башланды да. Менә Биектау районының Шуман авылы ярты ел элек Элемтә тау өстендә генә бар иде. Кәрәзәчелек телефон белән дә, стационар телефон белән дә, интернет белән дә. Һәр укытучы үзен өендә эшләде, чөнки мәктәптә элемтә юк. Шундый ук проблемалар белән лаешта да очраштылар. Моңа интернет бар иде, ләкин ул без эшләгән вакытта юкка чыга, өзелеп китә. Безнең балалар шулай да хәзер интернет белән эшләргә яраталар. Читтән торып уку белем бирүгә зыян китерде ди Мәгариф министры. Безнең фәннәр буенча нәтиҗәне бераз кыйммәтле ул инде күбесенчә техник фәннәр буенча математика, физика, химия, гуманитар фәннәр буенча төшмәде. Укытучыдан башка укытуның нәтиҗәсе түбәнрәк икәнен күрсәтте. Шушы кыенлыклардан соң президент Рөстәм Миңнеханов һәр мәктәпне югары сыйфатлы интернетка тоташтыру бурычы куйды. 546 белем йортына цифрлы икътисад илкүләм проекты, 499 мәктәпкә республика программасы буенча интернет чыбыгы суздылар. Нәтиҗәдә бүген барлык 1680 урта белем йортлары да интернет белән тәэмин ителгән. Яңа Wi-Fi точкалары да булдыкка килде инде. Безнең 3 кенә точка ел, элек хәзер инде алар 4. Мәктәптә безнең мәктәп кырыенда балалар бакчасы да бар. Анда да 2 яңа точка куйдылар. 447 тысяч школьников. Хәзер 447 мең укучының дөнья пәрәвезенә чыгу мөмкинлеге бар. Бу интернетта утыру гына, социаль челтәрләргә керү генә түгел. Хәзер алар мәгариф проектларында катнаша һәм үз белемен арттыра да алачак. Цифрлашу дәвам итәчәк инде ел ахырына кадәр 600-гә якын мәктәпкә Wi-Fi куелачак. Менә читтән торып укуга күчәргә мөмкиннәрме дигән сорауга Мәгариф министры моны имеш-мимеш таратучыларның ялган мәгълүматы дип атады. Айзат Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яңа уку елыннан башлангыч сыйныф укучылары мәктәптә бушлай туклана башлады. Моңарчы бар тик аерым категория гаилә балаларын гына бушлай ашата иделәр. Калганнары өчен әти-әниләр көненә уртача 66 сум түләде. Хәзер нәрсә үзгәргән? Меню алышынганмы? Фәйрүзә Мәҗитова Казанның 96-нчы гимназиясендә белеште.
Сегодня по меню картофельное пюре, ежики в соусе, огурцы, салат, яблоки, какао с молоком. Элек тә шулай ук пешергәннәр. Хәзердә ашу әзерләүчеләр әйтүенчә, азык-төлекнең сыйфатында да, составында да әллә ни үзгәреш юк. Бары тик менә шушы төшке ашны һәр бала бушлай ашый. Башлангыч сыйныфлар булай да бик яхшы ашыйды. Ләкин инде хәзер 100%-ка тулдылар, 100% бала ашый. Вкусно и полезно. Миңа ашы, мин бүген ашадым пюре һәм котлет. Ашап бетердеңме? Әйе. Бу беренче сыйныфлар, алар ашханәгә 9 тулганчы ук иң беренче булып бер дәрес укыгач керә. Ашар өчен 10 минут вакыт, озаклап утыра алмыйлар. Быелдан пандемия аркасында ашау графигы үзгәртелгән. Ашханәдә укучылар күп булмасын өчен бер юлы 2 сыйныф кына керә. Остро стоит проблема. Ашханәдә урыннар аз. Ул проблема быел гына килеп чыкмады. Мәктәпләрдә бала саны нормадан күпкә артык, урын җитми. График буенча кичкенәләргә төшке ашны иртәрәк ашарга туры килә. Ризык калдыкларын балалар менә шушында китерә. Тәлинкәләргә карап, укучылар 100% ашап бетерә дигән сүз түгел. Аларга әллә 10 минут вакыт җитешми, әллә башка сәбәпләре бар. Башлангыч сыйныфлар өчен бушлай кайнар аш көненә бер тапкыр каралган. Балалар аны төшкә кадәр ашый. Кабат тамак ачкан очракта түләүле меню тәкъдим итәләр. 30 сумга сөтле бутка белән эчемлек, ремчик куймагы белән эчемлек, яисә запеканка белән эчемлек алырга мөмкин. 45 сумга аш белән камыр ризыгы, ипи һәм эчемлек, яисә икенче ризык белән ипи һәм эчемлек алып була. Баланың тамагы тук булса, әти-әниләрнең күңеле тыныч. Менә вчера гортана кичәйбәт ашадым ди. Просто помидоры гына не ела. Остальные съела. Это залог. Баланың сәламәтлеге тукланудан килә. Мәктәптә кайнар аш ашау ул бик яхшы. Кайбер әти-әниләр өчен балаларның бер дәрестән үк ашавы уңайракта икән, чөнки өйдә балалар ашарга өлгерми диләр. Өлкән сыйныфлар түләп ашый. Айрым категория генә элеккечә бушлай туклана. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше үлгән, Казаннан 75, Әлмәттән 61 яшьлек ир-атлар. Аларны пневмония белән берсен Нефтчеләр шәһәрендә, икенчесен Башкаладагы йогышлы авырулар хастаханәсенә салган булалар. Аларда ковид диагнозы раслана. Бу пандемия башланганнан бирле республикада 64-нче үлем очрагы. Узган тәүлектә Татарстанда 24 кешедә коронавирус ачыкланган. Коронавирус аннан соң ашказанының бер өлешен кисү, рәттән эш операция. Мондый очракларның 90% үкенечле тамамлана диләр. РКБда шундый авыр хәлдәге пациентны үлемнән йылып калалар. 37 яшьлек ир-ат 3 ай эчендә Казанның эш хастаханәсендә дәвалана. Мөгъҗизага тең очрак турында Рания Абдрахманова. Во второй половине июня заболела ковидом. Үзен Александр дип таныштырган иратка 37 яшь, сәламәтлек саклау тармагында эшләгән. Битлек киеп, кулларны даими эшкәртеп йөрдем. Ничек электергәнемне хәзергә кадәр аңламыйм ди. Компьютер томографиясе үпкәләренең 40% ялкынсынган булуын күрсәтә. Ковид перенес достаточно в тяжелой форме. Ковидны авыр кичердем, җиденче хастаханәдә яттым. Температура югары, билгеләре ачыктан-ачык иде. Шулай да үпкәләрне ясалма эшләтү аппараты кирәк булмады. Антибиотиклар белән дәваладылар. Аннан үз аягымда чыктым. Әмма ай ярым вакыт узуга ир-атны кабат ашыгыч ярдәм машина салып китәм. Бу юлы ашказан авыртып. На фоне комплексного лечения коронавирусны дәвалаганда ул гормоннар дозасы салган, иммунитеты төшкән, канын ачар куйра башлый, организмдагы күзәнәкләрнең микроциркуляциясе бозылган. Шуңа ашказаны эчәк трактында канага башлаган. Добрый день. Ир-атны башта Казанның 18-нче хастаханәсенә алып киткәннәр, анда тиз арада операция ясала. Икенче көнне үк ашказанының башка урыннары тишелү ачыклана. Кабат операция органның бер өлешен кисеп алырга туры килә. Несмотря все-таки на это все лечение хирургическое и Әлеге хирургия чараларына карамастан ул РКБда реанимация бүлегендә ятты. Соңгы операциядан соң 2 көн узуга без тагын операция ясадык. Тагын ашказанын кистек. Авыру бик авыр хәлдә булса да тернәкләнә алды. Гадәттә мондый хәлләрнең 90% начар тәмамлана ди табиблар. Шуңа Александрның тернәкләнүен мөгъҗизага тиңлиләр. Язв никогда не было. Язваның нәрсә икәнен дә белмидем. Моңа кадәр бер кайчан да ашказанымнан зарланганым булмады. Коронавирус шулай тәэсир ясагандырмы? Бер артлы 3 операция. Ниләр кичергәнемне аңлата да алмыйм. Якыннарым янында булганда гына җиңеп чыктым. Табибларга рәхмәт. Табиблар сүзенә караганда, шушы вакыт içендә Александр 20 килограммга ябыккан. Хәзер хәле яхшы. Бүген аны өенә җибәрделәр. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Грипптан вакцинаны койда ясарга ул не өчен кирәк? Грипптың билгеләрен коронавирустан ничек аерга һәм башка сорауларга хәзер кайнар линия телефонына шалтыратып белергә була. Аның номерын сез экранда күрәсез, соңга бушлай шалтыратырга мөмкин, шулай ук кыска номерлар да бар. Сорауларны эш көннәрендә иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр кабул итәләр. Ял көнендә 238 98 54 номерына шалтыратып белешергә була. Кайнар линия 12 октябрьгә кадәр эшли. Бүгенгә Татарстанда 157 мең кеше грипптан прививка ясаткан инде. Пока положительных находок гриппа мы не видим. Әлегә грипп белән авыручылар теркәлмәгән, шуңа күрә хәзер прививка ясату өчен иң кулай вакыт. Грипп таралу гадәттә сентябрь ахыры, октябрь башына туры килә. Пандемия вакытында татарстанлылар компьютер томографиясын күбрәк ясый башлады. Шуның аркасында яман шешне ачыклау очраклары артканмы? Бу сорауга бүген сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков җавап бирде. Апрельдән башлап Татарстанның 12 медицина үзәгендә 27318 тапкыр компьютер томографиясы ясалган. 224 кешенең үпкәсендә шикле шеш барлыгы ачыклана. Аларның кайберләренә операция ясала, кайберләре өстәмә тикшерелә. Важно будет понять, это те, которые... Әлеге пациентларда шиш пандемия вакытында тикшерелгәндә ачыкланганмы, яисә план рәвештә күзәтү узганда табылганмы, шуны аңларга кирәк. Үпкәдәге яман шешләрне ачыклауга коронавирус ничек тәэсир иткән? Бу турыда без елга нәтиҗә ясаганда февраль аенда гына белә алачакбыз. Ковидлы ярты ел эчендә Татарстанның туризм өлкәсе 2 миллиард ярым сум акчасыз кала. Югалтуны нәрсә хисабына кайтармакчылар? Тулырак бүген Реальное время электрон газетасында укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Тавыш бирү барышын блогерлар да күзәтәчәк. Мин аны ярамый дип уйлыйм. Аны төшергә ярый икән. Сайлау участокларының әзерлеген Рәмзилә Вафиатуллина да тикшереп кайтты. Онлайн гына узса да хисләр нәкъ шын Сабантуйдагы кебек. Сабантуйлар җитә диеп бүләргә әзерләдем. Ульяновскидагы татарларның көз белән җәй бәйрәмнәрен ничек бергә кушуларын Радик Гыймаев күзәтте. Бүген Татарстан предприятиеләре җитәкчеләре президентка үтенеч белән мөрәҗәгать итте. Алар табыштан алынучы салымның бер өлешен үзләренә кире кайтаруны сорый. Әлеге тема Татарстан сәнәгатьчеләре берләшмәсе утырышында күтәрелде. Аның эшендә Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Очрашуда соңгы 3 елга нәтиҗә ясадылар. Хәзер берләшмә республикадагы әйдә баручы 101 предприятияне үз эченә ала. Бу машина төзелеше, оборона, нефть химиясе, энергетика, фән оешмалары. Республикада сәнәгать продукциясенең 70% нәкъ шушы тармакларга туры килә. Төп проблемалардан утырышта тарифлар күтәрелү, кадрларга кытлык һәм ихтыяҗ кимүне атадылар. Совместно с ассоциацией мы будем искать решение по данным вопросам. Уважаемые коллеги, хөрмәтле хезмәттәшләр, работу ассоциации за 3 года предлагаю признать удовлетворительной. Агростартап программасының уңай яклары Меркурий системасы эшен дәвам итәчәкме? Татарстан киштәләрендә сыйфатлы сөт табып буламы? Бүген бу һәм башка мәсьәләләр турында 100% Татарстан онлайн платформасында фикер алышалар. Кызыклы лекцияләр, репортажларны һәркем карый ала. Моның өчен tatarstan.com сайтына теркәлергә кирәк. Өстәвенә онлайн чатта да катнашып була. Платформа үз эшен 10 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Телефон тотып кулларга сайлауны күрсәтергә өйрәтәләр үзәк сайлау комиссиясендә. Бүген бирегә блогерларны чакырдылар. Социаль шелтәрләр аша халыкка таныш йөзләр хәзер яңа һөнәр үзләштерә. Алар быелгы сайлауда күзәтүче булып эшләячәк. Мондый тәҗрибәне бүген Россиянең кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова да хуплады. Готовимся. Бу кадрларны блогер Алина Гыймалтинованың 200 меңнән артык язылучысы күзәтә. Моңа кадәр үз блогында гаилә, сәяхәт турында язган кыз хәзер сайлауда күзәтүче булырга әзерләнә. Әнием дә үз вакытында сайлауларда наблюдатель булып эшләйде һәм кайтып безгә сөйләйде. Хәзер мин үз балаларыма сөйләячәкмен, ничек выборлар үтә. Елмайыгыз, сезне камерага төшерәләр. Монда телефонда яшьләр сайлау участогында шактый булачак. Татарстан буенча 100дән артык блогер күзәтүче булырга теләк белдергән. Мин барысында күзәтеп барачакмын, үземә һәм подписчикларга прямой эфирга чыгып күрсәтеп барачакмын. Татарстанда блогерларны сайлау эшенә беренче мәртәбә җәлеп итәләр. Нинди комиссиялар эшләгәнне, ул күзәтүчеләрне кемнәр куйганын, партиялар, кандидатлар куялар, аларның эшләре нәрсәдә булганын аңлаттык. Новая стратегия сайлау системасында яңа стратегия бу. Без күзәтүчеләр институтын үстерергә тиеш. Күзәтүчеләр элек билгеле бер участокта гына утырса, булары бер урыннан икенче урынга күчеп йөрергә хокуклы. Шунда күргәннәрен социаль шелтәргә алып баралар. Нам объяснили технически, что и как должен делать наблюдатель.
Сейчас я нахожусь в ДК Углицкого. Блогерлар гына түгел, бүген бирегә Россиянең кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Масакалькова да килде. Ул участокларның әзерлеге белән таныша. Сүз уңайыннан бүгеннән мобиль сайлаучы системасы буенча гаризалар кабул итү тәмамлана. Иртәгәдән комиссиядәгеләр тавыш бирүчеләрнең тәгаен исемлеген төзи башлый. Мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен сайлау участоклары менә шундый пандуслар белән җиһазландырылган. Ә күрү сәләтеннән мәхрүмнәр өчен бөтен мәгълүмат Брайль әлифбасында язылган. Начар күргән кешеләргә лупада бирәләр. Нәрсә күрәм, шуны сөйлим. Блогерлар монда булганнарны минуты секунды белән Инстаграмга әлде. Телефонның зарядкасы һәм түземлек кенә җитсен. Мин аны ярамый дип уйлыйдым. Аны төшергә ярый икән. Теге чотка түгел менә өстән генә. Мондый күзәтүчеләр булганда бер генә хилафлык та игътибардан читтә калмаячак ди Татьяна Москалькова. Нам не нужны искусственные цифры. Россия үзәк сайлау комиссиясе белән төзелгән килешү нигезендә сайлау барышында кайнар линия эшли. Сорауларны, дәгъваларны шунда юлларга мөмкин. В Республике Татарстан Татарстанның сайлауларга әзерлеген үз күзләрем белән күрдем. Халык белән дә аралаштым. Аларның кәефләрен белештем. Әлегә мине хафага салырлык сораулар тумады. Тавыш бирү ачык һәм гадел узарга тиеш. Иртәгә исә халыктан алынган сорауларга Андрей Кондратьев онлайн эфир барышында җавап бирәчәк. Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Сайлау быел 3 көн дәвам итә. 11, 12, 13 сентябрьдә президентны, муниципаль органнарга депутатларны, шулай ук Дәүләт думасы белән Дәүләт советына өстәмә рәвештә 2 депутат сайлыйбыз. Бу уңайдан 2810 участок һәм 65 территория сайлау комиссиясе эшләячәк. Әлмәтлеләр тавыш бирергә барырга җыенамы? Хәзер Татарстанда нинди сайлау кампаниялары барганын беләсезме? Юк, шул белмим. Кызганычка каршы. Беләм, Татарстан Республика президенты һәм депутатлары сайлау үтәчәк. Президенты сайлыйлар бит инде. И менә бу депутатларны Госсоветка. Үзегезнең тавышыгызны бирергә барачаксызмы һәм ни өчен? Барабыз. Бу бит безнең киләчәк. Мин уйлыйм барырмын дип, чөнки Татарстанның киләчәге безнең кулда. Барам обязательно. Мин теләгән депутатыма үземнең тавышымны бирәм. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин финанс тармагында эшләүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Бу хезмәт җир шарының теләсә кайсы почмагында һәрвакыт мактаулы һәм ихтирамга лаек булды. Татарстанның һәр шәһәр һәм районның предприятие һәм оешмаларның тотрыклылыгы сезнең гаделлек һәм төгәллеккә бәйле. Мөһим социаль мәсьәләләрне хәл итү, Татарстанлыларның тормыш дәрәҗәсен күтәрү сезнең җилкәдә. Сезгә һөнәри үсеш, ныклы сәламәтлек, бәхет телим диелә котлауда. Хәзер суд приставларына эләгү өчен онлайн язылырга була. Моның өчен дәүләт порталында теркәлеп, идарәнең рәсми сайты аша гариза бирергә кирәк. Көне белән вакыты күрсәтелгән талон электрон почтага җибәреләчәк, аны чыгартып, үзең белән алып килү зарур. Шулай ук интернет кабул итү хезмәтеннән дә файдаланырга була. Суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Елена Варфоломеева әйтүенчә, пандемия вакытында аннан ярты миллион кеше файдаланган. Моннан тыш сорауларны кайнар линиягә шалтыратып бирергә була. Ул иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Хочу напомнить о возможности своевременно. Шулай ук суд приставлары хезмәте идарәсе сайтында һәм мобиль кушымтасында штрафларны карарга һәм онлайн түләргә дә була. Моның өчен исем, фамилия һәм туган көнне язарга кирәк. Хәзер 2 миллионнан артык кешенең бурычлары бар. Кайберәүләрнең хәтта берничә. Сабантуйдан Сөмбеләгә кадәр Ульяновскида узган татар бәйрәмен шулай дип атадылар. Программа онлайн рәвештә оештырылган. Исеменнән күренгәнчә халкыбызның төрле бәйрәмнәрен кылачлый ул. Аерым игътибар борынгыдан килгән йолаларга. Иң кызыклы мизгелләрне Ради Гыймаев барлады. Бүген бездә бәйрәм. Сабантуйдан Сөмбеләгә рәхим итегез. Виртуаль булса да, тамашадан хисләр үзең булгандагы кебек кала. Социаль шелтәләрдә кызыклы программаны җирле халык мәдәнияты үзәге тапшырып барды. Сабантуен Россиянең хәтер һәм дан елына багышлап ачтылар. Элеккәдән килгән еллар да читтә калмый. Мисал өчен бүләк җыю барышы. Багана башыгызда әтәчегездә юктыр, әтәштә күләк куйдым мəni үзегезгә. Ай, бүләге! Идел белән урамы ансамбльләре җыр биюләре белән куандыра. Татар киемнәре тарихы, милли чиге үрнәкләребез турында шулар авызыннан ишеттек. Насыйп булса иде бу бүләгем, мәйданнарда киңгән батырга. Программада авыз суын китерә торган мизгелләр дә бар. Иң бай җиләк җимеш тупланмасын, яңа уңыш дигән фотокүргәзмәдә карарга мөмкин. Татар ашларын әзерләү буенча остаханәдә оештырылган. Мен алдан котлап куйдым. Камыр ачык камыр. Камыр калын булырга тиеш түгел. Виртуаль бәйрәмнең үз отышлы ягы бар диләр оештыручылар. Кызыклы мизгелләрне сагынган саен видеода карарга мөмкин. Ради Гыймаев, Яңа Гасыр каналы.
Матур итеп сызгыралар, рәнҗитсән кеше кебек үксеп елыйлар да, байбаклар Чатыртау һәм Татарстанның иң бөек нуктасы турында иртәгә көндезге 12 яртыда татарлар тапшыруында карагыз. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, безнең белән калыгыз. Исәнмесез. Киләсе тәүлектә циклон йогынтысында температуралар түбәнәя һәм яңгырлар явачак. Тулырак мәгълүматны ягънәшенең мәгълүматын ишеткәннән соң белербез. Данил Майстер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның эчде проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23 йорт. Телефон номеры 260-766. Данил Майстерга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта Бугылма Баулазына кайда яңгыр явачак, 20 градус җылым. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада сүрән көн яңгыр, 21 градус. Төньяктан Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида болытлы, урыны белән яңгыр, 24 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балташта явым-төшемнәр көтелә, 18 градус җылым. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәледә шулай яңгыр явачак, 17 градус. Чистая Нурлат Мамадыш Чирмешәндә циклон тәэсирендә көн болытлы булачак, яңгыр көтелә, 19 градуска кадәр җылым. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Артрит, артроз, бүсер, операция. Тукта! Соңгы чиккә бармагыз. Умыртка баганасы һәм буыннар авыртуы вакытында доктор Остка ашыгыгыз. Иң куркыныч терәк хәрәкәт аппараты авыруларын биредә операциясыз һәм протезларсыз дәвалыйлар. Өр яңа җиһазлар һәм дәвалау схемалары. Доктор Ост 12 ел эчендә 39 меңнән күбрәк операция ясау карары гамәлдән чыгарылды. Оцените все преимущества новых современных жилых комплексов от компании «Грань». Вам понравится здесь жить. Телефон 2-677-677. Үз фатирыгыз турында хыялланасызмы? Грань төзелеш компаниясының Горд Парк Новые Горки торак комплексында хыялыгыз тормышка ашачак. Кирпечтән төзелгән йортта сыйфат белән эшләнгән фатирлар сезне көтә. Казандагы телефон 2-677-677. Мәркәзебез Казанда болытлы, яңгыр явачак. Көндез нибары 16-18 градус җылым. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торышы турында әйләгән менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.